Повалило, когда увидел ребенка, он уже лежал на снегу на дороге. Барсы да күз ашып емганчы болды ди Сабинең әтисе Руслан Шакиров көндез ул йорт тирәсен кардан чиз тарткан, кичкенә улы белән кызы янәшәсендә уйнаган. Этләр кинәт килеп чыга, секунд эчендә берсе 3 яшьлек малайга ташлана. Буквально отвернулся там на секунду. Борылып карасам, эт улымны тешләргә дә өлгергән. Аның бөтен җире кан иде. Этләр безнең ишек алдына керде. Капканы яптым да тиз генә хастаханәгә киттек. Яршаланың Кама балалар медицина үзәгендә тиз арада малайны табиблар карый. Беренче ярдәм күрсәтелгәннән соң эт тешләгән сабыйга 3 җөй салалар. Поступил ребенок с укушенной раной носа. Малайның битендәге яраларын тектек, котыруга каршы вакцина ясадык. Бүген хастаханәдә малайны өенә чыгардык дип белдерделәр. Аның сәламәтлегенә куркыныч янамый дип табиблар. Шулай да үзе теркәлгән сырхаухана белгечләренә күренеп торырга тиеш. Хәзер әлеге гаилә улларның йөзендәге яра эзен бетерү өчен пластик хирург эзләргә мәҗбүр. Балага психолог ярдәме дә кирәк булачак. Сәламәтлеген тикшерү өчен этне ветеринарлар алып киткән. Полиция шулай ук авыл җирлеге җитәкчелеге аның хуҗасын эзли. Буквально ближайшие. Этнең хуҗасын табу өчен барлык чаралар күреләчәк. Әлеге хайванның аерым бер билгеләре бар. Шуңа да аны асраган кешене табарбыз дип уйлыйбыз. Прокуратурада тикшерү эше башлаган. Этнең хуҗасы табылса, ул административ, хәтта җинаять җаваплылыгына тартылырга мөмкин. С которыми свободно гулять можно только в специально отведенной зоне. Этләрне битлексез килеш урамга алып чыгарга ярамый. Хуҗасы аларны ышкынып китә алмаслык итеп бау белән йөртергә тиеш. Усал этләрне исә махсус урыннарга гына алып чыгарга ярый. Кешенең милкенә яисә сәламәтлегенә зыян салынган икән, аны этнең хуҗасы капларга тиеш. Ул табылмаган очракта бу җаваплылык муниципаль органнарга yüklәнә. Татарстанда этләрнең кешеләргә шул исәптән балаларга беренче тапкыр ташлануы түгел. Узган ел гына социаль челтәрләрдә хуҗасыз хайваннардан зарланып, 1000 кеше язган. Братнәлек Рөстәм Миннеханов район башлыкларына гражданнарның мондый мөрәҗәгатьләре буенча үз вакытында чара күрергә кушты. Исегезгә төшерәбез, сукбай этләр белән бәйле законга үзгәрешләр кертү тәкъдиме федераль дәрәҗәдә яңгырады. Аны тикшерү комитеты кертә. Күпчелек төбәкләр шул исәптән Татарстан хуплап чыга. Руслан Садинов, Яңа Гасыр каналы.